Мына хайырлы иртә. Мына Татарстанда башланган мына Хабировны системасы керә башлаган Татарстанга да мына бөтенесен мына утыртканлар. Мына бүген яңалык Энгель Фаттаховны нәрсәдер эшләгәннәр и Раил Садриевны. Короче говоря, Мәскәүдән приказ башланган, чтобы утихомирить татарларны уже. Поэтому, если даже после этого сез аңламыйсыз, Татарстан белән Башкортстан. Татарстан авызын ачып карап торды, Башкортстанда Алсыновны утыртканда, хәзер инде мына Татарстан кешеләрен утырта башладылар. Ну, качанга хәтле сез будете молчать, а? Качанга хәтле сез терпилы буласыз? Давайте җыелыйк. Давайте кушылыгыз менә YouTube каналларга, TikToklарга, бүтән җиргә кушылып, давайте бер эш алып барыйк. Җитте уже. Урыстан котылырга кирәк.